Яз җиткәч, һәркем район территориясендә чисталык тәртип урнаштыру эшенә кушыла. Бердәм эшләгәндә генә шимбә мәлләре чын хезмәт бәйрәменә әверелә. Гомум шәһәр өмәсе быел 23 апрель көнне оештырылды. Оешма, предприятие, идарә хезмәткәрләре барысы да бердәм кушылып зәйне җыештыруда катнашты. Мы ежегодно участвуем в субботниках всероссийских. Мы очень рады помогать городу в озеленении. Өмәдә катнашучылар агачларның кәүсәләрен агартты, корыган ботакларны кисү, чүп-чар, көзге яфраклардан арындыру кебек эшләр дә башкарылды бу көнне. Шунда ук чүпне төяп торырга техника да куелган. Һәркем үз шәһәрен чиста итеп күрәсе килә. Бердәм рәвештә Ренат Фәрдиев исемендәге ял паркын чистарту белән дә шөгыльләнделәр. Мы ежегодно участвуем в субботниках, помогаем благоустраивать город, наводим чистоту, чтобы к майским праздникам все было чисто, красиво у нас в городе. Яшьлек без сарае хезмәткәрләре дә бик теләп өмәдә катнаштылар. Бина каршындагы паркны чистартырга алынганнар. Вышли все с хорошим настроением, чтобы на майские праздники наша территория была чистая, чтобы люди, гуляющие по парку, обращали внимание, что в городе чистота, порядок. Приятно было гулять по парку. Район күләмендә узган өмәдә 5000-нән артык кеше катнашты. Шул исәптән авыл җирлекләрендә дә чистарту эшләре оештырылды. Адилә Бирханова, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.